Көз жеткәч, басу кырларындагы тирлекчелек фермаларындагы эшләргә йомгак ясау, авыл хуҗалыгы алдынгыларына олы рәхмәтләребезне белдерү республикабызда иң күркәм традицияләрнең берсе. Узган ел көннәрендә Теләче районында да авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре көне узды. Районнан хәбәрчебез Эльмира Нуруллина репортажы. 82-70 сатабыз. Иртәдән үк Теләченең үзәк мәйданында ярминкә гөрләде. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре үзләре җитештергән ит сөт ризыклары, яшелчәләр, бөртекле культуралар барлыгы дистәләгән төрдәге продукция белән сату итте. Һәрберсен берәр тонна инде бодай, арпа, сулы, борчак, фуражлап килгәник. Мин бодай күбрәк алырлар дигәнем, монда бодайны набат дигән сораучылар әзрәк әле пока белән. Бодайны топлагандырмы халык? Башкасын бөтен нәрсәне алып бетерделәр. 31 центнерга якын. Бөртекләр җыйып алдык 40 гектардан. Тулайым җыйым. Җыйып шиктемен. Центнердан артып китте. Бу көндә кукурузны барлыкка су эшендә үстенә эшлибез. Аннан соң халык төркем акрын гына мәдәният сараена күченде. Теләченең үзешчән сәнгать әһелләре тарафыннан оештырылган бәйрәм кичәсендә районның алдынгы хезмәткәрләрен, кыр батырларын, иң уңган сыер савучыларын, терлекчеләрен котлап истәлек бүләкләр тапшырылды. Мактаулы исемнәр бирелде. Шул исәптән президентыбыз Рөстәм Миңнеханов исеменнән җибәрелгәннәр дә лаеклы кешеләренә килеп җитте. Алвата бәшсәләгән канагатьләндерә, җитәрлек күләмдә азык әзерли алдык. Аннан соң җитәрлек күләмдә фураж запаслары әзерли алдык. Һәм инде 2020 ел икмәк астына каралган күләмдә көзге культураларны чәчеп һәм көзге эшләрне үз вакытында эшли алдык. Монысы бик шатландыра әлбәттә. Кунаклар арасында шул ук көнне 95 яшен тутырган хезмәт ветераны Кыям ага Җәләлев һәм моннан күп еллар элек бөтен илебезгә социалистик хезмәт герое булып танылган сыер савучы Гөлбикә ханым Кәримова да күренде. 5 яшымнан фермага кергән идем, 15 тулганчы пенсиягә чыкканчы шунда эшләдем. 42 ел стажым бар. Пенсиягә чыктым. Бер дә онытмыйлар. Нинди генә ни булсын, чакырмый калмыйлар. Бөтен чарага да чакыралар. Эльмира Нуруллина, Таһир Хәсәнов, Яңалыклар. Теләче районында узган бәйрәм турында тулырак репортажны шәршәмбе көнне Хәерле көн Татарстан тапшыруында карый аласыз.